من سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыкларын, нигъмәтләрен биреп, адәм балаларын туендырып, ризыкландырып, хөрмәтләп яшәтүче Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, безнең үрнәгебез булган, укытучыбыз булган сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Әлхәмдүлилләһ, Рамазан аеның инде соңгы көннәренә кердек. Соңгы, ахыргы җомгасына җыелдык. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы Рамазан аенда кылган гамәл гыйбадәтләребезне, изгелекләребезне, укыган җомгаларыбызны, тәравих намазларыбызны, кылган догаларыбызны, тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылып, үзе вәгъдә иткән иксез-чиксез әҗер һәм савапларга ирешеп, кыямәт көннәрендә җәннәтнең ураза тотучылар өчен вәгъдә ителгән ураза тотучылар керә торган капкадан, Әр-Райян дигән капкадан кереп, мәңгелектә Фирдәүс җәннәтләрендә очрашуларны, шушында мәңгегә калуларны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману зкуруллаһа зикран кәсира." Эй мөэмин мөселманнар ди. Аллаһ Тәгаләне ди күп искә алучылардан булыгыз ди. Васаббихуху букратан ва асила. Алар аны кич, кич һәм иртәләрен ди мактап тәсбихлар әйтегез ди. Аллаһ Тәгаләне зикер итүне Аллаһ Тәгалә иң югары урынга куйган. Монафиклар хакында Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәәнсәһум зикраллаһ". Фәәнсәһум зикраллаһ ди. Монафикларга Аллаһ Тәгалә оныттырды ди Аллаһ Тәгаләне искә алуны. Җәмәгать Аллаһ Тәгаләне искә алу Аллаһ Тәгаләнең китабыннан башка мөмкин түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сораган бер вакытны бер сәхабәсеннән, ә ул сәхабә Убәй ибн Кәаб радияллаһу анһу сорау бирә пәйгамбәребез. Үзенең сөекле булган сәхабәсенә сорау бирә. Эй Әбәл Мунзир, бу аның кушаматы, Әбәл Мунзир. Эй Әбәл Мунзир, Коръәндә ди иң олы булган аятны беләсеңме? Синең белән булган, ягъни син яттан беләсең Коръәнне ди. Синең белән булган, синең эчеңдә булган, син укый торган аятләрнең иң олысы нинди дип сорый. Бу җәмәгать безгә дә дәрес. Бәлки, сорау да бирергә мөмкиннәр, нинди олы аять бар дип Коръәндә. Әлбәттә, аятларның бөтенесе олы, ләкин иң олысы нинди дип сораган. Убәй ибн Кәгъб әйтә, Аллаһу ва расулуху әгъләм. Җәмәгать белгән өстенә. Укытучысыннан узып әйтмәс өчен бу хәдистә зур гыйбрәтләр бар. Белер-белмәс, кычкырырга ярамаганлыкны, ашыгырга ярамаганлыкны, бүлдерергә ярамаганлыкны аңлата. Аллаһу ва расулуху әгъләм. Аллаһ һәм аның илчесе белүчерәк ди. Әдәп. Укытучы белә. Шул вакытта җәмәгать яңадан сорауны кабатлый. Я Әбәл Мунзир, әйю аятин әгъзам фил Коръән? Иң олы аять нинди аять ди? Беләсең син аны ди. Убәй ибн Кәгъб чыннан да белә. Икенче тапкыр сораганнан соң әйтә, Эй Аллаһ илчесе ди, ул ди Аллаһу ла илаһа илля һуәл хайюл кайюм. Җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең олуг булган бүләге. Бакара сүрәсе, Коръәннең әфәндесе, Коръәндәге иң зур сүрәнең эчендә 255 нче аять булып килә торган Аятул Курси, Курси аяте. Курси, җәмәгать, урындык дигән сүз. Ягъни без күз алдына китереп китерә алмый торган, башыбызга да китерә алмый торган Аллаһ Тәгаләнең курсие. Курси аста. Әле тагын җәмәгать бар, өстә арш. Ансы инде атала престол, урысча әйткәндә. Ягъни тәхет. Аллаһ Тәгаләгә бернинди дә сыйфат, бернинди дә чагыштыру бирмичә әйтәбез, Гарыш һәм Аллаһ Тәгаләнең курсие ул мәхлуклар. Аллаһ Тәгаләнең иң зур мәхлугы бар. Мәхлук, ягъни мәхлук ул Аллаһ Тәгаләнең төзегән, барлыкка китергән әйберләренең иң зурысы. Гарыш. Ләкин Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә Курси хакында, Ул Гарештән кечкенәрәк, ул аста. Аллаһ Тәгалә Гарешне ди, Гареш. Вәсиа курсиюһу намаз арты саен укыйбыз. Вәсиа курсиюһу сәмәвати вәл ард. Җир белән күкләрне чолгап әйләндереп ала торган иксез-чиксез күк һәм иксез-чиксез җир шушыны әйләндереп ала, ди Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Вәсиа. Ләкин пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, курсине җиде кат җир һәм җиде кат күк белән чагыштыра калсаң, ди, Курси янында җир белән күкләр сахрага ыргытылган бер боҗра кебек, кольцо, менә шушындый. Сахрага, пустыне, бер боҗраны ыргытасың, ул анда югала, җәмәгать, бер нәрсә юк дигән сүз. Җир белән күкләрдән бер нәрсә калмады дигән сүз, курси белән чагыштырганда. Ләкин, җәмәгать, пәйгамбәребез чагыштыра торган курсины гарыш белән Гареш янында курси, сахрага ыргытылган бер боҗра кебек, ди. Югалды, курси дә югалды, җәмәгать. Шуннан соң уйлап карыйк гарешне. Гареш белән җәмәгать чагыштырып буламы Аллаһ Тәгаләне? Нинди зур кодрәт иясе булган Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Ә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм сахабәләре белән утырып торган вакытта бер болыт килә. Ну, бу әйберне ничек атыйсыз ди. Сахабәләр әйтәләр, сахаб болыт дип әйтәләр. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, вәл музн, ягъни гарәп теле бик бай, икенче төрле әйтә исемен. Шулай дип тә атыйсызмы ди, болыт. Вәл амам, өченчесе, тагын шулай дип тә атыйсызмы ди. Ә беләсезме ди, җир белән ди күк арасы арасы ди, беренче кат күк арасы ничә ел ди? Күпме ди? Сәхабәләр әйтәләр, Аллаһ һәм аның илчесе белүчерәк, 500 ел ди. Җирдән алып күккә кадәр, беренче кат күккә кадәр 500 еллык юл. Ә беләсезме ди, беренче кат күк белән икенче кат күкнең арасы ди, 500 еллык юл ди. Һәм шушылай дәвам итә. Һәр күкнең арасы 500 еллык юл. 500 километр түгел. 500 мең түгел, 500 миллион түгел, 500 еллык юл. Һәм әле күкнең җәмәгать калынлыгы бар. Һәм шушы күкнең калынлыгы тагын 500 еллык юл. Менә мәсәлән без түшәм, түшәмне нәрсә беләдер тышлаганбыз, гипсокартонмы? Менә шушы гипсокартонның мәсәлән калынлыгы 500 еллык юл дип күз алдына китерергә кирәк. Һәм менә шушы идәннән алып беренче кат шушы түшәмгә кадәр 500 еллык юл дип күз алдына китерергә кирәк. Карагыз, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең кодрәтен. Инна Аллаһ юмсику самавати вәл арда ан тазула. Аллаһ Тәгалә әйтә, җир белән күкләрне ди, Аллаһ Тәгалә ди тотып тора ди, ан тазула, юкка чыкмасын өчен, төшеп китеп чәлперәмә килмәсен өчен ди. Җиде кат күк һәм җиде кат җирләрне һәм алар арасында булган күпме фәрештәләр бар, җәмәгать. Аттатис сәмәу вә хукка ләһу ән таитта дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Шыгырдады күкләр ди, күкләр шыгырдады ди. Ягъни ат өстенә ияр куялар, гарәпләр әйтәләр, әгәр ул ияр яңа булса, утыра торган седло. Ул яңа булса, ул шыгырдый утыргач. Шуның шикелле күкләр шыгырдады ди, ни өчен ди? Анда, ди, бер дүрт бармак сыярлык та урын юк, ди. Илля вә мәләкун сәҗид, сәҗдәгә киткән фәрештәләр, ди. Һәр күктә. Дүрт бармак сыярлык та урын юк, ди. Шушы фәрештәләр, җәмәгать, сәҗдә кылып торалар. Һәм менә шушы Күкләрне дә, күкләр арасында булган мәхлукатларны да, бөтенесен дә Аллаһ Тәгалә тотып тора үзенең кодрәте белән. Менә шушының хакында Аллаһ Тәгалә сөйли Аятул Курсида. Убей ибн Кәгъб иң олы аят шул дип әйткәч, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, гыйлемең котлы булсын ди. Гыйлемең бәрәкәтле булсын ди. Тәбриклим сине ди, котлыйм сине ди, син ди гыйлем иясе ди. Җәмәгать, белергә кирәк мәгънәсен шушы аятның. Аллаһу ла илаһа илля һувәл хайюл кайюм. Аллаһ Тәгалә үзенең исеме белән башлый. Беренче урынга куйган Аллаһ Тәгалә үзенең исемен. Мине беренче урында тотыгыз ди. Минем ризалыгым өчен яшәгез ди. Мине артка куймагыз ди. Аллаһу ла илаһа илля һу. Анардан башка ил иләһ юк. Гыйбадәт кылмагыз бүтән берәүгә дә, ди. Лә тәхузуху синәту вә лә нәүм. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһу лә иләһә илля һуә әл-хайюл кайюм. Ул ди, үзеннән үзе тере булган. Кайюм һәм үзеннән үзе ди булучы ди, һәрвакытта булучы. Һәм бөтенесен тәрбияләп тору торучы. Аллаһ Тәгаләнең ике исеме. Әл-Хайюл Кайюм. Ла тәхузуху синату ва ла наум. Аны йокымсырау һәм йокы алмый. Менә бая әйткәнчә, җәмәгать, җир белән күкләр төшеп китмәсен өчен юмсикус самават тотып тора ди. Бер риваятьтә Муса алейһиссәлам әйтә Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә, син йоклыйсыңмы, Раббым дигәч, Муса алейһиссәламгә су тутырылган ике чүлмәк, ике савыт алырга куша. Шуннан соң аны тотып торырга куша. Һәм бер заманны Муса алейһиссәлам арып йокыга китә. Аллаһ Тәгалә йокы бирә. Ике савыты да төшеп ватылгач, чәлперәмә килгәч, Аллаһ Тәгалә аны уятып сорый, Нәрсә булды кулыңдагы чүлмәкләр белән? ди. Ватылган. Менә әгәр дә миндә йоклау сыйфаты булса, җир һәм күкләр чәлперәмә килерләр иде. Лә тәхузуху синәтун. Синәтун ул йокымсырау. Кеше калкып-калкып китә кайвакытта йокымсырап. Наум ул тирән йокы. Аны йокым, ул йокымсырамый да һәм йокламый да. Ягъни андый сыйфат юк бөтенләй. Ул түзеп утыра торган, ничек кенә булса да йокламаска иде дип утыра торган зат түгел. Йоклау юк анарда, җәмәгать. Ла тәхузуху синәту вә ла наум. Ләһу ма фис сәмавати вә ма фил ард. Җирдәге булган һәм күктәге булган бөтен милек аныкы. Бөтен байлык, милек. Бездә җәмәгать вакытлыча, ә бөтенесе аныкы. Җирдә, күктә, җир эчендә, җир өстендә, һавада оча торганнар. Хайваннар, бөҗәкләр, кошлар, бөтенесе Аллаһ Тәгаләнеке. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, Миннән сорагыз, ди, байлык иясеннән сорагыз, ди, миннән сорагыз, ди, мин бирүче. Ләһу ма фис самавати ва ма фил ард. Шуннан соң әйтә Аллаһ Тәгалә, Ман заллази яшфәгу гиндәһу илля биизних. Кем сезне яклар кыямәт көнендә, ди. Яклаучылар бармы, ди? Пәйгамбәрләр булсын, фәрештәләр булсын, мөселманнар булсын, сабый балалар булсын. Илля би изнихи. Якларлар иллә мәгәр, ди, сезне, ди, Аллаһ Тәгалә рөхсәт бирсә генә, ди. Аның рөхсәтеннән башка хәтта пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм дә яклый, яклауны башлый алмый, шәфәгать кыла алмый. Озак кына сәҗдәдә торып, бик күп мактаулар әйткәннән соң гына Аллаһ Тәгалә рөхсәт бирә, Әй Мөхәммәд, әй хәбибем, күтәр башыңны, якла, ишетермен, кабул итәрмен, ди. Аллаһдан башка беркем дә яклый алмый. Мән зәлләзи яшфәгу индәһу илля биизних. Я'ләму ма бәйнә әйдиһим ва ма хәлфәһум. Ул кешеләрнең, ди, киләчәктә булган бөтен тормышларын, нинди гамәл кылачакларын, нәрсә ашаячакларын, киячәкләрен, нинди мөгамәлә кылачакларын, бөтенесен белеп торучы, ди, вә мә хәлфәһүм, һәм электәгеләрне белә, һәм киләчәкне дә белә, ди. Беркем дә бүтән белми. Вә лә юхитуна би шәйин мин гыйльмихи илля бимә шә. Менә бу зур аять, аятьнең эчендәге зур Могҗиза. Аллаһ Тәгалә белгәнне ди. Бер кемдә ди аның белемен ди, белеп, ул белгәнне белеп бетерә алмас, вәлә юхитун, ягъни чолгап ала алмаслар. Иллә мәгәр иллә бимә шә, Аллаһ Тәгалә белгәнне генә, белгерткәнне генә белә алабыз. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва ма утиту минәл гыйльми илля калил". Бер нинди гыйлемегез дә юк. Илля мәгәр мин белгерткәнне генә беләсез. Ясәлүнәкә анир рух, синнән рух турында сорашалар. Кулир рух мин әмри Рабби, җан турында сорашканнар. Кулир руху мин әмри Рабби. Әйт, җан ул минем Раббымның эше дип әйт, ди. Җавап бирмәгән. Ва ма утитум минәл гыйльми илля калиля. Сездә аның турында гыйлем юк. Сездә бик аз гына гыйлем дип әйткән Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Ягъни без аңлый ала торган әйбер түгел. Ва ла юхитун, шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, чолгап ала алмаячаклар беркем дә аның белгән гыйлемен. Муса пәйгамбәр Хызыр галәйһиссәлам белән көймәгә утыргач, бер кош килеп куна. Дәрьядан, елгадан томшыгы белән әзрәк су ала, эчеп. Хызыр галәйһиссәлам Мусадан сорый, Әй Муса, ди, беләсеңме, ди, аның эчендә, ди, кош томшыгында күпме су? Бер тамчы, ди. Менә, ди, Хозыр галәйһиссәлам әйтә, синең гыйлемең, ди, минеке, ди, бөтен дөньядагы бөтен пигамбәрләрнең, бөтен галимнәрнең гыйлеме шушы кош авызындагы су хәтле, ди. Аллаһ Тәгаләнеке, ди, диңгез, океаннар хәтле һәм шушыны җиде тапкыр тагы тапкырласаң да бетми торган. Менә ул җәмәгать кем галим? Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Ва ла юхитуна би шәйин мин гыйльмихи илля бима ша. Менә васиа курсиюһус самавати вал ард. Аның курсие ди, җир белән күкләрне чолгап ала. Бая әйткән, Калынлыгы һәм ике күк арасы 500 еллык юл булган, күз алдына китереп булмый торган җирләрне һәм күкләрне чолгап ала аның курсие, җәмәгать. Субханаллаһ. Ва ла яудуху хифзухума. Вә лә яудуху хифзухума. Җир белән күкләрнең икесен тәрбияләп тору, саклап тору, төшмәсеннәр өчен, орбиталарыннан чыкмасын өчен, хәрәкәтләрен үзгәртмәсен өчен, секундына һәм дөрес итеп йөрсен өчен, Бәла-каза, кайгы-хәсрәт, катастрофалар булмасын өчен, ди, Аллаһ Тәгалә саклап тора, ди. Вә лә яудуху хифзухума. Һич армый, ди, аларны, ди, саклап, ди. Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә, Вә лә яудуху хифзухума вә һуәл галийюл газыйм. Һәм ул олы булган һәм бөек булган, олуг булган зат, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Һәм менә шушыны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм киңәш итә, намаз арты саен фарыз намазларыннан соң, ягъни биш вакыт намазлардан соң укырга. Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейһи вә сәлләм, әгәр бер кеше ди, Аятул Курсини ди, фарыз намазлары артыннан укыса ди, Ул шушы вакытта, ди, җәннәтле булыр иде, ди, иллә мәгәр, ди, аның арасында әле үлем бар. Үлем генә аны ике арада аралап тора, ди. Үлем генә, ягъни киртә булып тора, ул җәннәтле булыр иде, ди, шушы аять аркасында, җәмәгать. Шуңа күрә без бик бай кешеләр. Әлхәмдүлилләһ, Аятел Көрсине беләбез. Әгәр дә инде мәгънәсен дә аңлап, шушының мәгънәләре хакында уйланып, фикерләп, Аллаһ Тәгаләнең олуглыгын, бөеклеген аңлап, шушы Аятел Көрсине укысак, Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә безгә тагын да күбрәк әҗерләрен биреп, һәм үзенең кыямәт көнендә минем Олылыгымны белдең, минем тәрбияче икәнлегемне белдең, минем олуглыгымны белдең, бәндәм, дип әйтеп, кыямәт көннәрендә Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә, иншалла, җәннәтле дә итәр, җәннәтләренә дә кертер. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга да файдалы гыйлемнәр насыйп итсә иде. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируһу иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.